Үземнең исемендәге булган мәктәп тудыру, шәхси мәктәбем миңа бик күп балалар, әниләр тәкъдим итүчеләр, сораучылар бик күп. Әмма ләкин минем вакытым җитмәү сәбәпле мин әлбәттә үзем булырга тиеш, мин үзем тәрбия бирергә тиеш, үзем куярга тиеш ул тавышларны, үзем өйрәтергә тиеш дип, шуңа күрә мин бүгенге көндә менә шушы хыялыма әле тормышка ашырмадым, әмма ләкин киләчәктә мин Алла бирсә бу әйберне булдырырга тырышачакмын. Татар балаларына җыр, гомумән җырчы булырга өйрәтү, продюсерлык үзәге дип әйтим инде мин аны күбрәк менә шулайрак шул юнәлештә эшләячәкбез, үзебезнең исем астында, үзебез бүгенге көн сүзе белән әйткәндә лейбл астында без инде үзебезнең тавышларыбызны киләчәк буыныбызга инде үзебезнең тәҗрибәбезне биреп калдырырга минем теләгем бик зур. Татарча өйдә сөйләшәбез, безнең бу юнәлештә һәрвакыт эш бара һәм тукталмаячак та, барачак. Ничек кенә телне чикләргә тырышсалар да, мәктәп күләмендәме, кайдамы без аны үзебезнең өебездә татарча сөйләшеп, рәхәтләнеп балаларга шул телне бирә алсак, безнең төп мәсьәлә шул булырга тиеш, чөнки бөтен тәрбия өйдән килә, ана сөте белән кергән барыбер кала һәм ул бала үзенең туган телен белергә тиеш. Мин ничә тел белсәм дә, миңа ул файдасы гына тия, шуңа күрә мин балаларыма да менә шушы тәрбияне бирергә тырышам. Безнең әби-бабайлар да барысы да татарча гына сөйләшәләр. Интервьюлар булсамы, нинди дә булса, без тапшырулар төшерсәк, без барыбер дә бөтен балаларыбызны татарча шигырьләр сөйләттереп, татарча әкиятләр тыңлатып, ничек тә булса татарча шушы юнәлешне алга таба этәрергә тырышабыз. Үзебез яктан нинди көчебезне җиткезә алабыз, барысын да эшләячәкбез. Һәм мин аны һәрбер чыгышым саен Рәсәй буенча йөрибез. Инде телне бүгенге көндә без сакламасак, җырчылар да сакламаса, кем генә саклар, чөнки без төрле төбәкләргә барып җитәбез. Урыслашкан үзебезнең милләттәшләребезне дә күрергә мәҗбүр булабыз, әмма ләкин аларның күңелләрендә барыбер безнең җырга карата сусау, моңга карата, телгә карата сусау бар. Шуңа күрә менә шушы җипне өзмичә без шушы элемтәне һәрвакыт алып килеп, аларның оныкларын китереп, шушы җырларны тыңлатып, бу төп мәсьәләбез булып тора безнең. Шуңа күрә без Аллага шөкер үзебезнең телебездә җырлыйбыз һәм җырлаячакбыз. Һәрбер милләт үзенең теленнән уялмаска тиеш. Ул иң беренче менә без балаларга шушы әйберне сеңдерергә тиеш, әйтергә тиеш. Мин гел татарча гына сөйләшәм. Һәм балалар инде русча җавап кайтарса, мин әлбәттә аның тәрҗемәсен ясыйм шунда ук. Һәм шуңа күрә ничек тә булса инде теге татар телен өйрәткән, теге балаларга өйрәткән укытучы кебек тә булып китәм кай вакытта. Чөнки мин бит инде балага әйтеп тора алмыйм, менә син дөрес эшләмәдең, әйдәгез кирдән төшерәбез дип. Шуңа күрә әлбәттә без моны онлайн алып барабыз һәм мин тырышам төзәтергә. Көндә әйтсәң, менә син яхшы дип, кеше бит мин яхшы дип уйлый. Шуңа күрә син татарча сөйләш, татарча менә өйдә татарча сөйләшик әйдә дип әйтсәң, инде 15 ел Аллага шөкер без бик яхшы дәрәҗәдә дип әйтим инде эшләп киләбез һәм без моны дәвам итәсебез килә. Үзебезнең татар җырыбызны, татар моңыбызны чит илләргә чыгару максаты белән йөрим.